алга таба атлыйбыз. Бүгенге җылы яз иртәсен матурлап 60 ел элек якты дөньяга Карамалы авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Масаутова Рима Фатих кызы туган булган. Күркәм юбилее белән котлап бар якыннары бергә җыелып, бүген аңа махсус бәйрәм иртәсе бүләк итәргә ашыгалар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше котлау сәламе язып киткән. Минем сөекле хатыным тумышы белән матур табигать кочагында урнашкан Карамалы авылыннан. Әлеге авылның бар гүзәллеген үзенә җыйган нечкә күңелле, олы йөрәкле сөеклем авыл мәктәбен тәмамлап сатучы һөнәрен үзләштерә. Гомеремнең иң матур мизгеле буларак мин аны очратып гаилә коруымны искә алам, дип яза үз хатында Рафаэль Алимҗан улы Масаутов. Мине олы бәхетле итеп, ул бер артлы татлы кызларымны якты дөньяга китерде. Өйдә булдыклы, уңган куллы хуҗабикә, миңа тугрылыклы яр, кызларына газиз ана була алды ул. Тырышлык куеп, башлап ашханәдә, аннары тегү цехында, мәктәптә хезмәт итте. Авыл мәктәбе ябылгач, аңа үзләштергән һөнәре дә кирәгеп куйды. Ул сатучы буларак эшкә урнашып, лаеклы ялга чыкканчы шунда булды. Кайда гына эшләмәсен, аны тәвәккәл, тырыш, акыллы, намуслы булуы өчен хөрмәт итеп яраттылар. Авылда билгеле эшләр күп. Зур хуҗалыкта кош-кортта, терлектә асрап, балаларны аяк өскә бастырып белем бирдек. Бүген инде аларның үз гаиләләре, кошлар сыман оядан очып чыгып, бездән еракта яшиләр. Без кадерлем белән аларны һәм 4 оныгыбызны сагынып көтеп алабыз. Мәхәббәт бакчасында очраштык та, гомерлеккә кавыштык. Инде менә озак еллар кулга кул тотынып, күзгә күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет чәчкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле, үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Син минем гөл җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган чәчәгем син, йылдыз кебек күз нурымда. Тау битендә шелтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гөл җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә парлап тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисен бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Хөрмәтле Рима Фатиховна, тормыш иптәшегез сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйі нұрын сиңа бүләк итәм туған күніңдә. Сөйіп өтсін ғөмір жолың, нұр балқысын һәр шақ yüzіңдә. Туған күніңә шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттән тұрсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туған күніңә шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттән тұрсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзген шәшкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Шушы жырын
сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Әниемнең, яраткан әбиемнең түгәрәк туган көненә бүләк итеп, кыш сыман үзем дә килеп җиттем. Аны иң җылы теләкләргә төреп, иң назлы карашлар белән бүләкләп алырга ашыгам, дип яза алда өлкән кызыгыз Галия, оныгыгыз Ильяс белән. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәм. Матур бәйрәм белән сине котлап яратам дип әйтәм, һәм синең алдыңда түбән генә башымны иям. Син барысы өчен дә сердәшче, дус, ә безнең өчен чын олы хәрефтән әни була алдың. Без сине хөрмәтләп яшибез. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам диеп назлап үстергән, кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге дугасында үтә озын юллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да мине, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшим әнием җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә миңа ишек ачты, кулга биреп алтын аскышын. Бергәләшеп, гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниемә шиксез бәхет телим, кайгы күрми озак яшәсен. Язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Хөрмәтле Рима Фатиховна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Күңелем күрмикән, белсәм иде әнкәй уйла
Кuşlar sayragan çokta Kutlu tangның nazlı jillari Senin sulu yüzün köp Dünyany yemge kömüp Şeşke otqan baqdi gülleri Tuğan günün bilen Kutlayman yem seni Sağlık dilim baqit şatlık Nebitsin qaygı hasretsin Bulganda yaşur Rahatlandı yaşan Keysin araqman Tuğan günün bilen Kutlayman yem seni Sağlık dilim baqit şatlık Nebitsin qaygı hasretsin Bulganda yaşur Rahatlandı yaşan Keysin araqman Nebitsin qaygı hasretsin Bulganda yaşur Rahatlandı yaşan Keysin araqman Мәңгі yaşan Keysin araqman Римма Фатиховна Масаутовага бүген бар яклап матур теләкләр ява. Алдагы кытлауны кызыгыз Гүзәлия, киявегез Газинур, оныкларыгыз Артур, Ализа һәм Арина язганнар. Кадерледән дә кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Сөеклебез безнең. Син бөтен гомереңне, бөтен җан җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Безне тормыш сөйшән, тырыш, белемле итеп үстердең. Синдәге күңел сабырлыгыңа таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син, кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәр бер пошмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә, без туган йортыбызны сагынып очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәйр фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Гомер узулары җиңел түгел, бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен, 60 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кишелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга. Туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диен борчылма син. Еллар үтү бер ни түгел ул. Сау сәламәт булып узак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсин игелек, хәләл көчең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Римма Фатиховна, баланыкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Каршыласак иде гелеберге, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кагынгандыр, шул йолдызның серле нуры
Yaşау серләренә өйрәткән. Дөньяга мен оныттырып торсын, туган көнең олы бәйрәмең. Гел кояшлы яктыгына булсын, язын көзен кышын җәйләрең. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Бүген синең туган көн бәйрәмең, тузы бәхете ул җиргә. Гомер буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гәләбәргә. Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Бәйрәм иртәгезнең алдагы котлау сәламе Новоспасск, Башкортстан, Омск, Свердлау өлкәсе, Волгоград, Волжск, Ноябрьск, Иске Кулатка, Карамал авылыннан булган барча туганнарыгыз һәм дусларыгызның котлау сәламе төгәлләр. Бүген киң күңелле, ылы йөрәкле, безнең барчабыз өчен дә бик кадерле булган кешебезнең матур юбилее. Сөеклебез бик акыллы. Җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аның һәр вакыт безне сокландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Балаларында алар нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кешеләр итеп тәрбияләделәр. Кайчан гына килмә ул сине ягымлы йөзе, җылы сүзе, сый тулы табыны белән каршы алып озатып яши. Яраткан тормыш иптәше белән Раббым парлы гомердә, бала-уныклар бәхетенә шатландырып яшәтсә иде үзләрен. 60 яшь ул, гомерләрнең көзгә авышкан, иң тансык, иң куанычлы мәлегенә әле. Алда алтын көзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет шаткылары сүнмәсен. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы булсын. Киләчәктә дә пар канатың белән тигезлектә безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга теренеп яшәсәгез иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән айырмасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур туганыбыз, дустыбыз булып кал. Туганнарны туган итә белдең, хөрмәт иттең, кеше олысын. Сәламәтлек белән тоеп яшә, гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкөләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Рима Фатиховна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
Елмая неге бұлай сірлі дүния Құяш күлі өртейсіне мені Қышлар сайры мақтылар армы-тамы Жерге бүгін туан кішіні Әр жыр бүгін сиңа